Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолда бистәсенең 17-нче комплексындагы йортларның берсендә канлы фаҗига була. Моның сәбәбе нидә? Якыннары белән бергә мультфильм яки әкият премьераларын карыйлар һәм бүләкләр алалар. Шолда әтиләр көне чарасы дәвам итә. Кисәтү ясау үлем белән тамамлана. Шолда бистәсенең 17-нче комплексындагы йортларның берсендә канлы фаҗига була. Төнге сәгать 2-дә ир-ат күршесеннән тавышны киметүен үтенгән. Көчле музыка тавышы йокларга ирек бирмәгән. Моңа җавап итеп агрессор пычак ала һәм оппонентының йөрәгенә кадый. Алынган җәрәхәтләрдән зыян күрүче урында ук үлгән. Бүген фаҗига урынында безнең төшерү төркемендә булды. 17А1 йортында яшәүче ир-ат бөтен подъездны куркытып тоткан. Күршеләре сүзләренчә, ул еш кына нинди дә булса кисәтүләргә яки үтенешләргә агрессив җавап биргән. Кычкыртып музыка тыңлауга күпләр төннәрен йоклый алмаган. Аның белән очрашмас өчен кайберәүләр хәтта лифтка керергә дә курыкканнар. Последнее время, когда вот угрозы пошли от него, да, я внучку, она у меня уже взрослая, 20 лет вот скоро будет, я ее встречала и провожала. И сама уже даже в лифте, не дай бог, встретиться с ним. Потому что как он реагировал на замечание, мог человека уронить и пинать по лицу. Невиновный совсем, хороший очень человек пострадала его семья. Просто не могу не плакать. 17А1 йортында яшәүчеләр әлегә кадәр куркалар. Ярсу ир-атның күршеләре сөйләгәнчә, аның башка корбаннары да булган. Теләсә нинди искәрмә яки үтенеч өчен ул ярсып китә, ачулана башлый һәм шундук кешегә ташлана. Месяц назад он на моего мужа набросился. Мой муж только сказал: почему ты весь дом в страхе держишь, ты всю ночь никому спать не даешь. А он, потасовка, он взял вот его прямо вот перед скамейкой, взял его так, швырнул и бил прямо кулаком. Ул төнне ир кеше тагын кычкыртып музыка тыңлый, күршесе тавышны киметүне сорый. Шикләнүче пычак ала һәм үлемгә китерә торган җәрәхәт ясый. Алган җәрәхәтләрдән зыян күрүче идәнгә егыла. 30 ноября 2025 года Харин, будучи в состоянии алкогольного опьянения, из-за внезапно возникшей личной неприязни к потерпевшему, из-за сделанного замечания по поводу громкой музыки, умышленно нанес последнему не менее 2 ударов колюще-режущим предметом в область жизненно важных органов, в результате которых потерпевший скончался. Увидев произошедшее, супруга потерпевшего попытался оказать ему медицинскую помощь. Однако обвиняемый нанес ей не менее 1 удара ногой в область головы, отчего она скатилась вниз по лестничному маршу. После этого мужчина, спустившись, нанес ей не менее 1 удар рукой по голове. Женщина доставлена в медицинское учреждение, где ей оказана квалифицированная помощь. Үтерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Суд аңа 2026 елның 30 гыйнварына кадәр сагысына алу ришвәтендә чик кую чарасын сайлаган. Ләкин ир-ат үз гаебен танымый. Ул инде элек тә әнисен кыйнаган өчен хөкем ителгән була. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Сайлау ясалды. Кыргызстан халкы Жугорку кеңешта 8-нче чакырылыш депутатлар өчен тавыш бирде. Ватаннарынан еракта булганнар да үзләренең гражданлык бурычларын үти алдылар. Россиядә 40 сайлау участогы ачылды. Шуларның 2-се Татарстанда урнашты. Безнең республикада 6000-га якын кыргыз яши. Яршалыда сайлауларның ничек узуы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Иртәнге сәгать 8-дә 90-98-нче участок үз ишекләрен ачты. Сайлаучылар Кыргызстан халкы Жугорку кеңешкә депутатлар сайлауга актив барды. Я читаю гражданская позиция каждого человека. Думаю, что каждый гражданин обязан пойти и проголосовать. Это независимо от того, в каком государстве он живет. Россия, Кыргызстан, Узбекистан и так далее. Поэтому это важно выражать свою гражданскую позицию. Я считаю то, что каждый гражданин Кыргызской республики, как объяснить вам? То, что обязан проголосовать в каждом выборе. А насчет в Татарстане открылось, это очень хорошо для нас. Мне очень понравилось. Во-первых, здесь не так уж много народу, удобно. То, что мы недалеко в Татарстане, в Чунах живем, очень удобно сюда добираться было. Быстро приехали, проголосовали. Спасибо большое. Обязанность каждого гражданина, чтобы потом не было разговоров, потому что многие люди не голосуют, а потом говорят, что
Голоса куплены, выборы подстроены. Если каждый пойдет голосовать, то, соответственно, и уже не будет претензий каких-то непосредственно к власти и государству. Шолдагы сойлау участогына меңнән артык кеше беркетелгән. Бу шәһәрдә генә түгел, республиканың башка шәһәрләрендә һәм районнарында яшәүчеләр дә. Люди приходят, как вы знаете, здесь в основном предприятий. Не только набережная, но здесь Алабуга, Нижнекамск и набережная, которые работают здесь, наши граждане. У нас очень хорошо организованы по последней технике. У нас автоматические урны считывают сразу, сколько проголосовало на этот момент. На этот момент сейчас идет процесс голосования. Ну, процесс идет, так сказать, хорошо идет сейчас в данное время. Думаю, народу будет очень много. Мы ожидаем более 1000 человек. Ну, она идет все нормально, как в штатном режиме. Народ, я смотрю, все настроение хорошее, как праздничный. И для нас это хорошо, и даже для нашей страны процветание. Парламенттагы урыннарга барлыгы 460 кандидат дәгъва итте. Шулардан 90 депутат сайланачак. Рәсми нәтиҗәләр бюллетеннәрне кулдан санаганнан соң булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Әтиләр көне берничә ел дәвамында Чаллыда шундый проект гамәлгә ашырыла. Ул махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә ярдәм күрсәтүгә юнәлдерелгән. Аларны мультфильм яки әкият премьераларын карау өчен кинотеатрга чакыралар. Традиция буенча сеанс башланганчы балаларга татлы ризыклар тараталар. Кайвакыт балалар һәм хатыннары белән бергә сугышчылар үзләре дә килә. Безнең төшерү төркеме аларның кайберләре белән аралашты. Бүген темпа кушаматлы хәрби хезмәткәрнең гаиләсе тулысынча бергә җыелган. Гаилә башлыгы яңа гына госпитальдән кайткан. Ул анда яраланганнан соң тернәкләнү узган. Только вчера приехал в отпуск после госпиталя. Вот первый день пока семьей. Организаторам большое спасибо. Прекрасная возможность побыть семьей. Очень приятно за внимание. У нас взвод беспилотных летательных аппаратов. Вот. Менялись расчеты при возвращении с места работы, скажем так, в общих чертах. Ночью попали под дрон вдвоем с напарником. Темпа кушаматлы хәрби хезмәткәр алга республика батальоныннан ул ил ишеген саклау өчен контракт төзергә карар кылган. Якыннары аның белән горурлана. Хәрбинең гаиләсе зур, хатыны, кызы һәм 2 улы. Алар өчен ул үрнәк һәм алар кинотеатрга барысы да бергә килүләренә бик шат. Конечно, такого мероприятия мы впервые посетили, и тем более всей семьей. Обычно я только с сыновьями, только с детьми приезжала сюда. Тут такая возможность, что мы все вместе сегодня прям приехали сюда, очень здорово. Конечно, спасибо большое организаторам за это. Әтиләр көне проектын берничә ел тормышка ашыру барышында ул киңәйтелгән. Хәзер кинотеатрга Чаллы хәрбиләренең гаиләләре генә түгел, Тукай районыннан да киләләр. Проект работает, вот уже 3 года он работает. За 3 года мы показали уже более 30 показов. Вот сегодня мы опять продолжаем показы. Летом делали небольшой перерыв, потому что каникулы были, дети разъезжались. И сегодня мы сперва арендовали маленький зал, но пришлось поменять на большой зал, потому что очень много желающих. Проект алга таба да эшләячәк. Оештыручылар хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре өчен чираттагы сюрприз әзерли. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов. Яңалыклар. Беларусь киеме ярминкәсе Чаллы халкыны һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итәм. Сатып алучылар өчен көзге кышка аяк киеме коллекциясының киңәйтелгән ассортименты әзерләнгән. Моннан тыш күргәзмәдә образны сыйфатлы аяк киеме белән тулыландырып, җылы киемдә сатып алырга мөмкин. Сатып алырга кая барырга? Алга таба сөйләрбез. Беларусь киеме климат үзенчәлекләрен исәпкә алып эшләнгән, салкыннан, җилдән, кардан һәм яңгырдан саклаячак. Нәкъ менә шуңа күрә аны аяклары белән проблемалары булган сатып алучылар ярата. Бик шатты, аякка шулкайлы күңелле, җылы, уңай. Кыш көне рәхәтләнеп кияргә язсын, Алла бирсә. Бик җайлы, бик матур, күп итекләр. Сайлау мөмкинлеге күп. Көзге-кышкы коллекциядә бик күп яңалыклары, берсе үзгәрешсез кала. Сыйфат атаклы Беларусьныкы. Һәр аяк киеме тышкы яктан да, ички яктан да табигый материаллардан эшләнгән. Представляем вам модель под названием «Босоногая стопа».
Благодаря особой анатомической посадке обувь буквально повторяет форму стопы, обеспечивая максимальный комфорт и легкость при ходьбе. Верх выполнен из натуральной кожи. Такая обувь не жмет и не давит, даже если у вас широкая стопа и высокий подъем. Арзан бәядән сыйфатлы ая киемен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Кабинет женского и мужского здоровья. Узкие специалисты, УЗИ, ЭКГ, Холтер. Процедурный кабинет, все виды анализов. Ваш доктор. 910 322.